Hayırlı sәгатьтә хөрмәтле минем туган теле телеканалының сер итеп кенә тапшыруның тамашачылары. Без инде янәдән сезгә бик күңелле, бик мавыктыргыч репортажны эшләргә керештек. Бүген без Башкортстан Республикасының атказанган артисты, күпләрегезнең яраткан җырчысы, үзенчәлекле моңлы тавышлы Марат Шайбаковның юбилей концертында без бүген сезнең белән дусларым. Әйе, әлбәттә, сәхнә артындагы барлык кызыклы мизгелләр. Безнең инде Марат әфәнде белән матур күңелле әңгәмәләр барсы да сезне көтә. Шуңа күрә якынрак килеп утырыгыз. Хәерле матур ял сәгатьләре сезгә. Менә янәдән бер кунакларыбызны каршы алабыз. Ассаламу алейкум, хәерле сәгатьтә, Руслан. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Җомга мөбарәк булсын. Бүген безнең әлбәттә бәйрәм безнең өчен. Маратның дустымның юбилей 50 яшь. Марат Талгатовичка зур рәхмәт әйтәсем килә шакырган өчен. Менә безнең тамашачыларны шатланып кына җырлар белән яшәсен. Менә нәкъ үзе басып тора сезнең каршыгызда бүгенге безнең юбилярыбыз Марат Шайбаков. Ихлас күңелдән беренче чиратта котлыйбыз сезне. Туган тел телеканалы исеменнән, үзебезнең сер итеп кенә тапшыру исеменнән Марат абый димен инде ачуланмагыз инде, яме. Абыйдар инде роза. Сәламәт булыгыз, күңелегездәге тынычлык булсын, һәм инде гаиләгездә иминлек булып, алар сезгә көч-куәт биреп, тагы да озын-узак еллар дәврендә тамашачыларга үзегезнең матур моңларыгызны сезгә бүләк итәргә Аллаһ Тәгалә көчен бирсен. Рәхмәт. Бүгенге яшегез белән дуссызмы? Шундардан сүзне башлыйм. Әйткәндә, элек бәләкәй чакта теге 50 яшьлек абзыйлар бигрәк теге зур, олы булып күренәдер. Менә миңа бүген 50 яшь әйме. Бер дә алай булып күренәсе килми бит әле, слушай. Күңел 18дә кебек инде менә, как будто менә армиядан кайткан вакытлар сымак. 50 яшь ул ир урдасы диләр инде. Җигетләнгән чак кына диял. Шуңа күрә Аллаһка шөкер бирешмибез. Барсы да алда. Алда хөрмәтле Тамашачылар. тамашачылар, туган тел карашы дусларыбыз, тамашачылар, әле безнең эшлисе, әле балаларны үстерәсе бар, әле кыз 3нче класстагы укып йөри, әле шуңа күрә әле кая әле безнең әле. Бирешмибез, алга атлыйбыз. Конечно, Әйтәләр бит инде теге 5 саны белән безнең юбилейбыз белән 50 яшьлек бүген дуслар. 50 дигәч бит инде әйме чыктыр сиңа бүген 5-ле куябыз дигән сүзләр ишетергә мөмкин бит инде туган көнне кутлаганда да әйме. Сез үзегезгә бүген 5-ле куясызмы? Тормышыгызга, нәтиҗәләрегезгә, уңышларыгызга. Шунда әйткәндә, мен теге үзем алай мактарга яратмыйм, конечно, әйме. Аллаһка шөкер бүгенге көндә барысы да мин теләгәнчә килеп чыкты дияргә кирәк. Барысы да минең теге яшьтән үк артист буласым килеп йөрүләрем, шундый мечталарым урышта әйткәндә, барысы да тормышка ашты. Аллаһка шөкер, матур итеп, менә ике бала үстереп ятабыз Ләйсәнем белән. Шуңа күрә бик рәхмәт моның Худайга. Менә шуның сүзеннән аермасын иде. Исәнмесез! Мин инде әлбәттә үзебезнең туган тел телеканалының генераль директорын Азат Вахидов Галинур улында сәламлыйм, хәерле кичләр сезгә. Приветствую, исәнмесез? Сез Маратка дип шундый матур гөлләмәләр алып килдегезме? Тормыш иптәшенә аның? По-мужски менә карагыз, караны обертка. Бик матур бу, нәкъ менә иратларга бүләк ителә торган стильдә һәм шундый формада эшләнгән, шуңа күрә. Әйе, һәм bizim күрке бу миңа бирәк туры килә. Миңа гына калдырсагыз да була ярыймы? Марат абый, дөнья булгач төрле хәлләр була, әйме? Менә үпкәләү, рәнҗү, рәнҗетелү, ниндидер менә кичерә алмау, шундый сыйфатлар бармы сездә?
гомумән менә кемдер сатып китә, кемгәдер сез ышанып йөрисез һәм ул сезнең өметләрегезне акламый. Шушындый хәлләр сезнең тормышыгызда еш буламы? Мин үзем теге бик үпкәчел кеше түгел, конечно. Мин теге кызу кеше әйме. Мин менә тиз кызып китсәм дә, мин 5 минутта суынам. Андай теге дусларым да минең Аллага шөкер, мине теге сатып, русча әйткәндә предавай итеп андай очраклар булмады. Теге кешегә үзең кишилекле булсаң, алар да сиңа шулай бит инде. Ул теге главный кеше булып калырга кирәк. Теге мин менә теге миндә андай теге мин шулай мин булай дип мин бер вакытта да йөрмәдем алай дип мактанып, теге мин простой Аскын районы Билгиш малае. Кемне күрәбез без шулай ук үз эшенең остасы. Күп артистлар аны концертына тавыш операторы итеп шундый сайлап кына чакыралар. Олег Зинатуллин, хәерле кичләр. Чамасыз, хәерле кич. Ничек хәлләр, Олег? Әйбәт, әзерләнәбез, скоро башлана. Синдә гомумән менә теге баналь сорау булса да минем сорауда бары минем тапшыруда әйтергә кирәк, бары кызыклы бит. Духунану хисе бармы концерт башланыр алдыннан менә? Тавыш ничек булыр микән, төзәтеп өлгереп булыр микән дигән. Әлбәттә, нык ул даже. Көндә концерт булса да, өйрәнеп китә булмый. Һәрбер артистның үз таләпләре шулаймы? Шулай инде, каждый үзенчәлек тырыштырырга кирәк инде каждый. Ошарга тырышырга кирәк. Һәм син концертның башынан загына тиклем артист белән шулай күзеңне теге аңа юнәлтеп кенә карап элемтәнне сакларга тиешсең, шулай бит аңларга кайда ничегрәк тавышны төзәтеп җибәрергә, шулаймы? Башынан азакка калган түгел, без сәгать 12дә киләбез, әзерлек башлана. Иң азакка кайтып китәбез. Бездән чак кына озаграк эшлисез. Бездә инде шул теге сәхнәләрне төзи башлаган мизгелдән киләбез, әйме? Артистлар үзләре кайтып китә, без әле калабыз монда нәрсәләр төшерергә. Шулай менә безнең эшләр шундый, дуслар, әйме, Олег? Эшлибез, тырышабыз. Хөрмәтле дуслар, исегезгә төшерәм, без бүген Марат Шайбаковның юбилей концертында эшлибез. Бүген инде безнең бар мөхит нәкъ бәйрәмчә булачак. Аны котларга дип аның тугры матур иҗатташ дуслары җыелышкан бүген. Бүген монда чын мәгънәсендә бәйрәм тантана итәчәк, шуңа күрә әйдәгез дусларым, сезне дә бәйрәм мөхитенә мин тагы да дәшеп калам, тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина. О, Марат, юбилей белән сине Котлайбыз. Илле тапкыр килгән җәйләр, илле тапкыр килгән язлар, йөрәгемдә һаман яшеле. Мин әйтәм, Марат абыйның бер фанаткасы кергәнме сәхнә артына, шул хәтлек мәйтәм, Зифа буйсынлы төшереп басып тора беренче җырын ук димен. Ул үзебезнең легендар шәхесебез Зифа Банагаева икән бит. Зифа апа, бу сезнең җырмы? Минем җыр. Махсус яздык концерт башына. 50 яшь. Ярый, без сезгә төшерә комаша аламыйбыз. Менә бит дуслар, Зифа апа үзе дә котларга килеп җиткән безнең Марат абый. Шайбаковны абый дисәм дә инде кыенсынып куям, абый димәсәм дә кыенсынып куям. Ничек кенә булса да күңелләре һәрвакыт яшь булсын, яшәргә, иҗат итәргә һәрвакыт дәрте ташып торсын әле. Марат Шайбаков, юбилеегыз мөбарәк булсын. Илле тапкыр килгән җәйләр, илле тапкыр килгән язлар. Хөрмәтле дуслар, Марат Шайбаковның юбилей концерты шундый матур, позитив токыннарда башланып китте. Бүген аның чынлап та аны иң яраткан, иң хөрмәт иткән тамашачылары сәхнә артында инде. Аны ихлас күңелдән куәтләгән, хөрмәт иткән коллегалары, хезмәттәшләре, артистларыбыз җыелышты. Марат абый, изге сәгатьтә хәйрия нияттә юбилей концертың үзеңнең дә тамашачыларың да күңелендә мәңгелеккә истәлеккә калырлык булып узсын. Без моңа ышанабыз. Марат,
esenlik, sağlık dileyim, simya vakit dileyim, balalarım şatlıklarını üstüge bulsun, killi baldarlar. Менә бит дуслар, инде үзенчәлекле күңелле мизгелләр сәхнә артында безнең инде Ихлас төркеменең егетләре кайчандыр алар нәкъ оештырып, матур итеп безнең тамашачыларга концертлар бүләк итеп әйме. Ихлас Ихлас 1, Ихлас 2. Ихлас 2 булганга аның буе. Мин әле молодой, ул безнең старичок инде. Армиядә сымаграк булган. ничек искә төшереп китегән Марат абай. Сез ничек 1 ул Руслан 2. Сез бит бергә башладыгыз шикелле Әнвәр Нургалиев белән түгелмени? Бар Нургали, Гүзәл Әхмәтова мин башладык та, шуннан ничектер Таркалдык. Таркалдык та дубль 2 килеп чыкты. Дублерлар. Взаимозаменяемый. Сез калдыгыз Ихлас 2да. Сез Марат Шәбәков. Ихлас булды шунда Ихлас жыр театр, Ихлас моң жыр театрында. Әллә күп театрлар без создавай идек. Әй вакытында Ихлас. Шу бергә. Булган. Менә шунда эшләгән мәлләрдә нәкъ шушы Ихлас җыр театры дип әйтәм инде, дөрес әйтсәм, сезнең менә күңелләрегездә истә калган бер кызыклы хәл бармы? Ул сөйләй башласаң гастрольдә кыз аны барсын да сөяргә ярамый просто. Я яраганнары безнең тамашачыларга. Руслан белән менә мәсәлән икегезнең сәхнәгә чыкканда бер Беренче бергә Руслан белән нигә киттек? Себергә гастрольгә минем машина белән. Анда инде Альберт Уразбетов бар. Руслан озын бит инде. Альберт Уразбетов алда ятып бара да инде минем теге пассажир сиденьеда. Шуннан Руслан әйтә: "Давай-ка мин алга утырайма, син генә алга утырып барма" ди. Бу Альберт әйме, хитрый бит инде артка до конца тирә икән дә, бу артка сиденьеда тубукланып теге сиденьега эләгә. Шуннан хәзер бу Альберт: "Ла яра Руслан, утыр ди." Утырганда теге сиденьяны алга итеп куя бу хәзер. Руслан әпәйт тегендә киреп утыр, әпәйт тубыгы тия бит. Шулай этләшеп йөргән вакытлар бар. Сәлам. күңелле мизгелләр. Рәхмәтле сездер, сез барыбер да ул елларга шулай бит Руслан. Нык рәхмәтле, мин Худайма рәхмәт кенә укыйм. Марат Талгатович белән безнең танышуга, уже дуслыкка ничә ел, 98 елда танышып киттек без туган телдә, әйбит. Әлеге дә көндә бергә, бер-берсенә киңәш, хөрмәт итеп, шулай итеп яшибез. Yaxşılık işləsən də birgə Bir naşarlıq işləb sin qara Bilirsən sin özün turunda Bulğanında, bulmağanında Тормышта ниндер уңышларга ирешергә, атларга гомумән сезгә авырмы? Менә сезгә җиңел бирелә дип уйлыйсызмы уңышлар? Әллә инде авырлыклар, сынаулар аркылы үтәргә кирәкме сезгә? Мин әйтмәсәм теге нык шундый авыр сынаулар белән дөньям бара дип. Юк, мин Аллага шөкер, мин үземне бик бәхетле кеше дип саныйм. Чөнки миңа алар теге нык җиңел бирелә дип тә әйтә алмыйм. Ну, үз вакыты белән, үз сәгате белән барысы да матурлап бара диярем. Чөнки теге бүтән нәрсәдә теге күктән генә килеп төшеп җиңел генә булса, алай дөньяның кызыгы булмас иде. Шуңа күрә Аллага шөкер канәгатьмен, барысы да теге баяк әйткәнчә тормышка ашып бара бүтән теләгән теләкләрем. Сез күзәтеп киләбез, Марат абый, сез шундый ипле, сез шундый тыйнаксыз. Менә бу сыйфатлар сезгә әти-әнидән бирелгәнме? Тәрбиянең нәтиҗәсеме бу? Гомумән сез кемгә ныграк охшагансыз? Әтигезгәме, әнигезгәме? Ну, мин безнең әти-әни инде мәрхүмнәр, алар шундый үзләре дә бик тыйнак кешеләр, инәем дә, әтәем дә. Мин теге яклап әтиемә дә охшаганмындыр, әнигә дә охшаганмындыр. Алар әти тоже бик яшь чагында бик матур җырлаган, әнием дә менә картайганча шулай теге табыннарда любой җырны алып җырлап китәдер. Шуңа күрә икесенә дә охшаганмындыр дип әйтәсем килә. Димәк, тыйнаклык, әдәплелек, шушындай ихласлык, булар барсы да сезнең әти-әнидән. Теге авыл балалар безне шундый элек бит үстерделәр, тегеләй әйтергә ярамый, былай әйтергә ярамый, монысын эшләргә ярамый дип шул теге воспитание, шуны дөрес воспитать иткәннәр инде. Без теге кайыш та бар, кирәк кайыш та эләгәдер. Менә минем бүген концертымда әти кайыш дигән җырда җырлыйм, аны беренче чыгаргач бик күп отзывлар килде. Ул шуннан да теге элек шундый кайыш, бер кайыш теге сукмаса да әти курка иде кайыштан дип сүзләре дә бар аның айван. Шуннан да кайышны алсалар, без шып-шып
bizdagi Ozaqda mening opa bilan ikki opam, obayim, ular bir partiya o'sganlar. Firdaniya opamdan so'ng әни meni 10 yil topmay turgan. Mana bugungi kunda shu xatli әniga rahmatliman, слушай. Mana bir hafta topsa hozir menga bugungi kunda уже bir 58 yosh terasi bo'lar ya. Mana 10 kun ora bo'lgach, 10 yil ay. Men hali yashirak. Вот mana bidaning. Alloh taologa borsin tashqarda vaqtida, evet. Şiirlerimiz sistemelersiz bugün bizde beyren bir Mındıy matur tantananı Xuday yüzü bir gədəbi Səllemi sizge sizde bizge Kuşalıp jırlaşırız Mındıy günde bizde bile Birge kuyraşırız Marat abi aytib ketdi endi bugun konsertini ул o'zining ko'ngliga yaqin bo'lgan artistlarni chaqirdi deb. Demak siz aning uchun yaqin do'stlikmi sizning aradagi men Marat abi bilan ala endi ijodiy indir ihtirom hislarimi. Birinchidan barzga zo'r salomlar bizdan. Hamiddan aytasim bilan Marat do'stimni chin ko'ngildan motor yubiley bilan tabrik ismi bilan oltin yubileyinde bir tuklabgina jiyilgan oltin tomoshachilar mana necha yillar sahnada ijodi bilan mana shu bir tuklab jiyilgan tomoshachilarni bugun ana tabriklarga keladilar. Ham biz de chin ko'ngildan o'zimizning g'ayla ismidan ixlos ko'ngildan keldik. Chunki birinchidan Maratni men hurmat etam, как jurchi bo'laroq da, kishi bo'laroq da mening jurlavini yaratam. Bek mo'ngli yigit, o'zimizning Boshqirdiston yigiti, ham bizning bilan do'stlik bor. Do'stlik bor bilan san'atda do'stlik yo'q deb aytdilar, bor deb aytdilar. Albatta men aytam bor bilan Marat do'stimni men hurmat etib keldim. Biz mana chin ko'ngildan, ixlos ko'ngildan keldik tabriklarga deb. Leyla, sizning uchun Marat Shaybakov narsasi bilan ayrilib turadi? Kishi bo'laroq, jirchi bo'laroq. Ул инде миңарга охшый, халыкчан җырчы бит инде, баяннар, итальяннар тартып җырлый торган артистлар сәхнәдә гомумән юк дисәң дә була. Шул ягы миңарга нык якын. Шулай гына мени Лейла. Тукта, Роза, менә Марат bizning Leyla bilan ikimizning bizning nikahımızda bizning alар şahitler buldu. Marat Shaybakov, Anvar Nurgaliyev. Менә бит. İki şahit yigit buldu. Albatta men ularni hurmat etim. İxlas masjidində ularning ixlas turkumi бар idi bitində albatta. Xatırlasangiz Marat Shaybakov, Güzel Ahmatova, Anvar Nurgaliyev ixlas mana shu vaqtdan men ular bilan tanish albatta ham endi zo'r hurmat bilan keldik. Hurmat etim Marat. Сиңа ижади уңышлар, син урысча әйтмешә бик достойный егетсең, халкыбызның теге халык исемен алырга да насыйп булсын, Алла берсә. Син моңа бик та лаек, Марат дустым. Мен сине тәбриклим. Матур алтын юбилейң белән. Алтын юбилейңдә алтын тамашачыларыңа бүген синең. Исәнлек телибез, җан тынычлыгы телибез. С юбилеем, Марат, юбилейң котлы булсын. Марат. Это замечательный человек, замечательный композитор, замечательный певец. А самое главное, что он очень тактичный и воспитанный человек. Спасибо вам большое, поздравляю с юбилеем. Ezilib yarıqırğa Sonğa qaldım Mində özlərgə Üdə ömür Üdə köngəllərini Nasip buldu Әлlə kimlərgə Sizin qarşınızda şulay məxsus qonaqların birisi desəm də heç yalğış olmaz. Sibir yaqlarından qayıtıb jetgan Marat abini yubiley bilan qutlarga Nail abi Mardanov. Şulay bit. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Qadrli do'stlar, biz нык шатбыз менә Маратны шундый юбилей белән котларга. Ул ничә еллар уже менә безгә килеп, Сибиргә ерак безнең туган якларны якын итеп безгә үзенең җырлары белән безне тугайларга алып кайтып, елатып, җырлатып, шул хәтле безнең күңелләрне күтәреп китә торган кеше менә ул ничә еллар безнең Сабантуйларга менә соңгы елларда Сабантуйлар эшли башладык. Шул Сабантуйларга килеп менә шул хәтле безне шатландыра. Менә аңа исәнлек, саулык, тазалык теләргә и киләчәктә дә штаб аңа иҗат уңышлары безне онытмаска, безне менә күпме анда безнең менә якташлар, татар, башкорт яши Сибирдә. Менә безнең теге суык ниләрне üşүгән йөрәкләрне җылытып, менә гел килеп торсын иде менә. Әйе,
Һәм белү бишә сез бит әле махсус бүләкте алып килгән идегез аңа. Баян бүләк иткән булгансыз аңа, әйме? Тарихын сөйләп китсәгез иде. Ул нык матур ничек килеп чыкты ул. Минем 45 яшьтә ул кунакка килгән, без якташларбыз, Ләйсән белән без күрше авылдан. И аның Ләйсәннең әтисе мин күптән беләм, Ләйсән билеки генә еще өстәл астына йөгереп йөри иде ул вакытларда. Шул вакыттан беләм Ләйсәнне. И шулай өйрәнешкәч алар, вот без шулай танышып, дуслашып киттек. И Марат минем 45 яшькә килгән, и баян күтәреп җырлый бит инде. Митем Марат баяның что-то бик модный теге не түгел. Митем Бик свежий түгел. бик свежий түгел, әйе. Митем давай мин сиңа баян подарить итәм. Шулай сөйләштек тә и оныттык бит инде. Ну, Марат оныткандыр, мин онытмадым. Мин ул эшне башладым. Где-то ярты ел минем вакыт уздаңа, кайтартып Италиядан специальный заказ ясап, и шул баян кайтып иттек где-то февраль айына, июльдән башлап, менә февральдә мин алып кайттым. И чакырдым Маратны кунакка чәй эчәргә. Монда Уфада. И шулай чәй эчеп торабыз, Марат митем чыгып керә антыякка, нигә, күрше бүлмәгә. Анда баян ачып куйганмын бит инде, салганмын нигә өстәлгә. Марат чыкты да, аннан налявы нәрсә бу ди? Митем нәрсә бу? Баян? Нинди баян? Ничек аңламадым мин моны ди. Митем баян бит. Хәзер аның күзләреннән яшьләр атылып чыкты. Шул хәлдә нигә шундый бүләккә менә шундый вакыйга булды. Менә ул әйтеп киткән, аның янәшәсендә үзе кебек ихлас, гади, кешелекле кешеләр генә дип. Сез шундыйларның берсе һәм без шундый чиксез шатбыз. Чынлап Марат Шәйбаковның янәшәсендә шундый ярдәмчел, аның иҗатын аңлый белгән, куәтли белгән кешеләр булганга. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт Марат абый, үзегезгә шушындый булганга. Сине котлыйбыз юбилеең белән. Марат Шәйбаковның юбилей концерты шоулап гөрләп дәвам итә сәхнәдә дә, сәхнә артында да. Карагыз әле нинди күренешләр. Хәерле кичләр. Хатима әби килгән. Сезне котларга. Әйе, менә бит. Бүләкләр алып. микән дип торам, куркып киттем. Әйе. Мине шпионга шатты Хатима әбекәй. Хатима әбекәй мине шпионга шатты димен, тамашачыларга җиткерәм. Мин дә бик шат. Бик шат Маратның менә шушы 18 яшьлек юбилеена килгәч котлап китмичә булмый. Марат, шуны гына телисем килә, иң изге теләк сәламәт бул. Банкет буламы? Банкет була Алла бирсә. Баян истемне Банкетка берсе дә плюс куймады. Баян истемне ашатып җибәрергә. Яра, Ябыгып киткән, ойрат, ябыгып киткән. Ул шулай ябыга бала. Шулай. Хатима әби, бунда нәрсә бу, нинди бүләк? Ансы сыр итеп кенә. Безнең сыр итеп кенә бирәм, әйе. Сыр итеп кенә ди. Кенә бирәм. Ярый, без аны барыбыз электрикка тырышырбыз әле. Нәрсә бүләк иткәнегезне? Мөхиме размеры туры килсен инде, әйе. Ярар, чыгарга вакыт җитте бу. Ярар. Бүгін зор бәйрәм, достымның инде алтын юбилей 50 яшы. Менә инде ел ярым элек ул менә килгән котларга. Менә бүген мин аны килдем котларга. Без инде аның белән бергә менә сәнгатьтә 1 елларны эшләй башладык. Филармонияда аннан инде популяр композитор Ризан Хакимов эшләй башладык. Беренчедән, икенчедән без инде якташлар. Күрше район якташларыбыз, дус яшибез, Аллага шөкер. Шулай бергә аның белән иҗат итәргә, бергә яшәргә. Амин, шулай булсын. Сезнең менә якташлар булганга микән, әйме? Миңа калса тамашачылар да килешер, киләсе минем фикерем белән Ришат абый, сезнең ничектер менә энергетикаларыгызда бер төрлерәк, шундый тыныч кына сезнең тавышларыгызда да инде үзенчәлекләр, бер төрлелек бар кебек, әйме? Шундый менә халыкчан, матур итеп кенә җырлыйсыз. Тыныч кына. Безнең репертуарда бер төрлерәк менә халыкчан, тормыштан алынган шундай җырлар безнең Маратныкы да, минеке дә. Без шул бер тирә репертуар. Үзгәртергә, ниндидер яңалык кертергә менә башкача төрлерәк булырга кирәк бит, заманна шулай таләп итә бит дип сөйләшеп утырганнарыгыз юкмы Марат абый белән? Ул темага бер дә утырган юк. Без бит инде без башлаганда заманы икенче иде. Менә шундай җырлар кирәк. Хәзер ничә ел? Без бит 30 ел җырлыйбыз, 30 ел Марат белән. Менә шу дәврдә күпме инде җырлар үзгәрә, замана үзгәрә. Хәзер инде заманчарак җырлар бит инде. Ну халыкчан җырлар кирәк ул.
Халық Siz baribir da xalqcham bo'lib qoldingiz, aymi? Zamana bilan deganingdir shunday popsaga, shunday harakatli, biyuli, tez jırlaydigan jırlarni siz bek solarga tirishmaysiz ikingizda repertuaringizda. Shunday deb aytiraymi men. Yo'qlar biz yaştan shunday jırlarımız ta o'zgarib bo'lmaydi. O'zgarmagiz. Bulgamız şulay qolamiz biz. Shunday bo'lib qoldigiz, xalqchanlik, sizning shunday minatiga tiniqliligingiz, aymi ikingizga da xos bo'lgan shunday munglaringiz, jırlaringiz, ular xalqqa kerak. Ham sizning o'z tomoshachilaringiz bor. Rahmat. Maratны biz chin ko'ngildan barchamizda qutlaymiz. Barchamizda qutlaymiz. Yubileyi o'ng'ayindan izgi tilak yo'llaymiz. Birga rap olqishlaymiz. Ey rahmat. Shundan da Maratga eng izgi tilaklar berib salomat bo'lsin. Ijodda shulay qo'ynashib yasharga nasib bo'lsin. Marat do'stim, yubileying bilan, tug'an kuning bilan seni. Hazır modaga kirdi bir sahnada jırlav parlap. Sahnada jırlav parlap, birsi ulay, birsi jırlay, bir narsa bo'lmay yo'qlab. Hurmatli Marat Talgatovich, siz uchun ko'ngildan shusha motor 50 yaşlık yubileyiniz bilan kutlaysiz kelib. Eng izgi tilaklar yo'llaymiz, eng muhimi salomat bo'ling'iz, o'zingizni saqlag'iz. Ham endi bizning tomoshachilarni motor mo'ngli tovushingiz bilan shodlantirib turig'iz. Birga ijodda motor etib gurlashib yasharga nasib bo'lsin. Bayram bilan sizni. Ko'p qirli talant iyasi, bugungi konsertimizning tub sababchisi, Boshqirdistonning ot qozongan artisti, yubilyar Marat Shaybakov. Qaramayman degan. Bu manga bu olib ketdim da kirish. Men ko'rib, qaysi 5 kupleta prepев 5 bundan kupletalar, bundan nelar. Нравится очень его музыка, поэтому пришли, хоть не все слова понимаем, но это любим. Замечательный концерт, шикарное событие, очень много артистов. Но одноклассник мой Руслан Зулькарнаев, было приятно его увидеть на сцене. Концерт очень нравится. Хоть мы и не говорим по-татарски, не понимаем, но нам нравится. Творчество замечательно. Marat Shaybakovni 50 yoshlik yubiley bilan qutlarga deb shulay Tatariston Respublikasining xalq artisti Rezida Sharafiyeva da oshqinib kelib jetgan. Andan endi albatta tomoshachilar ayrisha shunday qiziqsinu bilan tinglaylar, rahatlanib, lazzatlanib o'tiralar. Umuman bugun shunday yubiley tantanasida Marat abining rahmat Marat abi, shunday motor kisha uyushtirganingiz uchun minglagan tomoshachiga shunday rahat, jilli, to'lanib bo'la ketganingiz uchun. Tishing barda tishla, kışın barda üzüle, şadılana bel doğan her günge. Hayırlı kişiler, men endi Maratni qutlarga oshqinib kelib jetdim, chunki biz Marat bilan endi ko'pdandan do'stona jiribmiz, ayetiga kollegalarda biz, do'stlarda biz, Allohga shukr. Maratga men tilar edim, sahna jirli umri uzun bo'lsin Maratning. Quvonib ishlasin, quvonib yashasin, eng ezgi tilaklar bilan suyunib keldik. Yoratabız Maratni, yoratabız sizni, umuman Ufaning tomoshachiisi uning boshqa turli. Rahmat. Bugun endi Marat abi bizning yubilerimiz. Bulg'ashaymi bilasi kela. Mana qaysi sifatlari uning sizning ko'nglingizga ayrushani qo'shay? Kishi bo'larak. Ul kishi bo'larak, ul kishilikli. Ul bek kishilikli kishi. Ham ul aytgan so'zida tura turgan kishi. No, umuman ul tirish bo'lgan yigit. Onu bik hürmet etemiz, bik yoratamiz. Onu Tatariston, bizgina tugul, Tataristondagi tomoshachilar da bik yorata. Shunga ko'ra Ufa Qozon yo'llari shulay birga do'st bo'lib, motor etib ishlarga yazsin, yasharga yazsin, jurlarga yazsin.
bakşamdağı Zatlı şeşke nazlıdır Koyaştay balkıp yılmayıp Bulsan idi yandadır Sin künele bakşamdağı Zatlı şeşke nazlıdır Koyaştay balkıp yılmayıp Bulsan idi yandadır Seritip kına tapşırığının da paradik birinci bölüge gine əlige. Tamam, şuna göre men sizə tügəl bir atnadan ikinci bölügümde şunday zor düzümsüzlük bilen kütüp duram. Şuna göre dostlarım sağ selamet bulunuz. Roza hayırını sizge her vakat en ezgi tileklerde sağ bulunuz. Özünüzü saqlağız.